Россияда диабет белән авыручылар саны 5 миллион кешедән артып киткән. Шикәр авыртуы илдә 50 мең балага куела. Диабет чирен кисәтү атналыгында кешеләр нәрсәгә игътибар итәргә тиеш? Соннар ни өчен арта? Без бүген дә онлайн режимда эшлибез, кунакларыбыз Skype аша элемтәдә. Хәерле кич, исәммесез, эфирда таяны нуктасы тапшыру, студияда Алмаз Афиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, чынында бик җитди проблема. Лилия ханым, ничек уйлыйсыз, менә бүгенге көндә диабет ул чын мәгънәсендә эпидемияга әйләнеп бара микән? Шынап тұрып та бүгін диабет инфекцион булмаган эпидемияга әйләнеп бара. Бу шундый тизләнеш белән үсә, моңа соннар ишарә ясый. Менә шундый гына соннарны китереп китәм мин. Әгәр дә бу 74-нче, 85-нче, 86-нчы елларда 2% тәшкил итсә диабет белән авыртучылар саны, бүгенгесе көндә ул 7,5-8%-ка җитә. Россия күләмендә бөтенесе 11-12 миллион халык авырта бу диабет авыруы белән. Бу әгәр дә ныграк аңлатып китәсебез килсә, ничегрәк бу соннар күренә. Әгәр дә без Нижний Новгород өлкәсен, Самара өлкәсен һәм Башкортстан Республикасында яшәүче халыклар санын алсак, менә шуларны кушсак, шуның кадәр халык Россия күләмендә авырта диабет авыруы белән. Моның галимнәр инде ачарга тырышалар. Нишләп соң бу кадәр үсеш, тизләнеш белән үсә бу дип, әмма ләкин әле дөрес кенә җавап моңа беркемнең дә бирелгәне юк, бер генә галимнең дә. Шуңа күрә мондай тизләнеш белән үсү барса, бу тагын 10 елдан, 15 елдан бик зур цифрларга җитәчәк. Шуңа күрә Берләшкән Милләтләр Оешмасы 2006 елда шундый карар кабул итте. Бу тизләнешне киметер өчен безгә профилактиканы югары дәрәҗәдә куярга кирәк дип. Шынап торып тагын профилактиканы үткәргән вакытта гына без халыкка җиткереп, ничек иттереп моны үткәреп кертмәскә үзебезнең организмыбызга. Әгәр дә без аның белән үткәреп керткән очракта да аның белән ничек аны яшәү рәвешенә әйләндереп яшәргә кирәк икәнен аңлатырга тиешбез. Безнең ике тип диабет бар. Беренче тип диабет һәм икенче тип. Беренче тип диабет белән авырта безнең балалар. Икенче тип диабет белән 40 яшьне узган кешеләр авырта. Һәм без әле балалар турында аерым сөйләшербез бүгенге тапшыру кысаларында. Роза, ничек уйлыйсыз, менә бу соннар артуы нәрсә белән бәйле һәм алдан белеп һәм ничектер сакланып була микән әлеге диабеттан? Кызганычка алар саны арттагына бара. Диабет чирле саны Беренчедән ул сәбәбе нәселдәнлек. Ансы я бар, я юк инде. Бернәрсә эшләп булмаган белән шулай бит. Икенчедән яшәү рәвеше. Безнең ашау культурасы, табыннарыбызда татлы, баллы, камыр ризыклары әлбәттә гел күп. Үзегез күреп торасыз. Алар шул углеводларга бик бай ризыклар. Икенчедән ул хәрәкәт, әз хәрәкәт булу. Үзегез беләсез, күп нәрсә безнең ялкаулыгыбызны үстерүгә юнәлгән. Шул ук сәүдә үзәкләрендә, мәсәлән, баскыч белән эскалатор, лифт арасында, әлбәттә, күбесенчә кеше икенче вариантны сайлаячак, шулай бит. Өченчедән, ул үз сәламәтлегенә җавапсыз булуы кешенең һәм үз сәламәтлегенә җиңел карау. Ул да булса, диспансеризация, иң җиңел, шундый иң простой дип әйтик. Шуннан да баш тарту. Менә бу диабет белән авыручылар нәрсәгә мохтаҗ икән, Регина, сез ничек саныйсыз? Бүгенге көнгә диабет белән авыртучы кешеләргә, беренче очракта балаларга, бер туктаусыз тәүлек буенча шикәр үлчи торган мониторинг кирәк. Шундый датчиклар, мониторинглар бик кирәкле һәр балага, һәр улы кешегә, кемнең диабет дигән диагнозы ачыкланган була. Чөнки ул мониторинг буенча шикәрнең кая үскәнен я төшкәнен ачыклап була. Шикәр төшә башласа, углевод ашарга була, шикәрне туктатып, төшкәнен туктатып. Үсә барса, инсулин дозасын биреп туктатырга була. Шуңа күрә мониторинг бик кирәкле бүгенге көнгә медицинский оборудование.
Кирәк әйберләр күп, димәк, Лилия ханым, сез ничек уйлыйсыз, менә нидирәк тагын проблемалар белән очрашалар әлеге кешеләр? Мониторинг бик тә кирәк. Әмма ләкин безнең бөтен кешенең дә финанс чыгымнары моңа җитеп бетмәскә, бу бик кыйммәтле, кыйммәткә төшә. Шуңа күрә безнең бүген республика күләмендә авыруларга, бу кыйммәтле авыру бар бездә белән, бик күп ярдәм күрсәтелә хөкүмәт тарафыннан. Безнең федераль һәм региональ льготниклар бар. Безнең бүгенге көндә региональ льготниклар Татарстанда, менә мин бик күп Россиянең бик күп регионнарында булдым һәм үзебезнең республиканы йөреп чыктым. Безнең республикадан да яхшы куелган льготникларга ярдәм әле мин бер регионда да болай күрмәдем, чөнки бездә региональ льготниклар хөкүмәт үзебезнең президент ярдәме белән һәм министрыбыз Марат Наилшин ярдәме белән федераль льготникларга караганда 2 тапкыр күбрәк ярдәм алалар. Әгәр дә безгә, мәсәлән, федераль льготникларга айга 1 тесполоска булса, алар 2-шәрне алалар. Шуңа күрә безнең бүгенге көндә инсулиныбыз бар. Нинди генә инсулин, ул үзебезнең инсулин да бар. Безнең Россия үзе җитештерә инсулинны. Санкциялар булган очракта тагын без инсулинсыз калмаячакбыз, Алла бирсә. Һәм шул ук вакытта безнең тесполоскалар айга җитешле һәрбер авыруларга бирелә. Кирәк икән, балаларга инде сүздә юк, помпаларда утыралар алар, помпа куела, аларга диагноз куелганнан соң, зурларга кирәк булса, бүгенге көндә безнең тоже помпалардагы җитешле хәлдә теләгән кешегә. Шул вакытта инсулинга каларга инәләр, бер ай сайын бер упаковка, ул 100 штук бирелеп бара. Бүтән жизнь рушайсак инде жизнеобеспечивающий препаратлар, таблеткалар барысы да Татарстанда бар. Әмма ләкин кайбер районнарда, менә миндә без бик күп районнарда үткәрдек форумнар, мероприятиялар, кайбер районнарда главный врачлар менә бу булган мөмкинлекләрдән файдаланып та бетмиләр кайчакта. Аларда килеп чыга өзеклек. Менә шуңа күрә мин тагын бер кат искә төшерер идем главный врачларга. Менә форумнарны үткәргәндә районнарда главный врач белән генә үзгенә беренчектәген уларны оештыра алмый, организовать итеп җибәрә алмый. Монда районның җитәкчесе әлбәттә ярдәм итәргә тиеш. Монда комплекслы ярдәм булырга тиештер. Барысы да менә бу эшчәнлектә кызыксынган кешеләр дә. Ләкин монда сез әйттегез, барлык препаратлар бар, инде аларга артык мохтаҗ түгел. Ләкин кыенлыклар да бардыр. Роза, менә нинди авырлыклар белән очраша әлеге кешеләр беренче чиратта? Мохтаҗ дигән сүзгә кушыласым килә. Нәрсә кирәк андый пациентларга? Информация кирәк. Беренче тапкыр диабет булуын белгән очракта кешегә дөрес информация бик тә кирәк. Үз ширен аңлап, аны кабул итеп, аны белән дуслаша алса, шул чакта калганнары, шул ук дәвалану яки тормыш рәвешен үзгәртү кешегә җиңелрәк бирелә. Андый очракта кеше үзе дә тормышын теге җиңеләйтергә, үз сәламәтлеге өчен җаваплылык калырга тырыша. Менә ул иң мөһим әйберләр. Авырлыклар турында сөйләшкәндә, катлауланулар, менә урысча әйткәндә осложнениялар. Озак компенсацияләнмәгән диабет кызганычка күз, бөек кан тамырларына зыян китерә, полинeuropатия барлыкка килә. Менә аларны булдырмас өчен безнең пациентлар кан шикәре максатлы диапазонда тотарга тиеш. Һәм алда үтеп әйтеп киткән барлык кагыйдәләрне, таләпләрне үтәргә тиешләр. Диабетны җиңеп буламы бүген? Әле заманча технологиялар моны эшләргә ярдәм итәме, юкмы? Җиңеп була дип әйтергә авыр, аның белән дус булырга кирәк. Әлбәттә, аннан бөтенләй котылып булмый. Ләкин аның белән яшәп, дуслашып була. Менә шул кан шикәрен контроль үткәрсәк, шулай бит. Һәм бүген бит әле тагын бер мәсьәлә бар. Ул шулай коронавирус белән очрашу. Һәм әгәр дә инде диабеты булган кеше коронавирус белән очраша икән, ул аны авыррак кичерә дигән. Менә бу сүзләр дөрескә туры киләме? Әйе, анысы кызганычка дөрес. Нигә дип әйткәндә, диабет булган кешеләрнең организмы шул кан тамырлары бик нечкә була. Хрупкий дип әйтик. Һәм бу вирус чире дәвалау усуллары диабет булган кешеләр өчен бик җиңел түгел. Шул вирус чире булган чакта гормоннар кулланыла, беләсездер дип уйлыйм, шулай бит. Алар үз чиратында кан шикәрен үстерә. Шуңа күрә диабетны компенсацияләү авыррак бирелә. Регина, әгәр дә инде сез үз мисалыгызда әйтсәгез, менә барысы белән дә тәкъмин ителгән дип әйтә аласызмы? Барысы да җитәме сезгә һәм нәрсәләр кирәк дип саныйсыз әле киләчәктә дә? Бүгенге көнгә мин бүтән ана аталар фикерен һәм теләген тапшырырмын дип
уйлыйм, бу мониторинглар бүтін балаларға да керек дип әйтсәм. Менә бу фикер бүтін ана аталарның теләге дип әйтергә телим сезгә име. Чөнки мониторинглар бүгенге көнгә үз акчабызга алына, балаларыбызга име. Без бик телибез федеральный льгота аша бушка медицинский обеспечение аша аларга мондый мониторингларны. Бу мониторинглар һәрбер кешегә кирәк. Диабетны дөрес компенсировать итәр өчен, осложненияларны җиткермәс өчен бу мониторинглар бик кирәкле әйберләр. Шуңа күрә аларны бик тә кертергә кирәк льготный обеспечениеларга. Шулай ук тест полоскаларны бүгенге көнгә дә, аена 50 бик сирәк кенә 100 штук итеп бирәләр инде. Ул җитәме менә ул соннар бүген юкмы? Менә безнең мәсәлдә үзебезнең турында әйтә алам инде, безгә җитмәй. Мин барыбер алам, каядыр 3-4 коробка тест полоска, каядыр 200-300 тест полоска алам. Чөнки мониторинг куйганнан соң әле 24-48 сәгать, беренче 48 сәгать без аны тикшерәбез, дөрес эшли микән, юк микән дип. Дөрес эшләмәсә, менә бүгенге көнгә без аны алмаштыра алабыз бушка брак ләксә әгәрдә. Димәк, андый мөмкинлекләр туган, аңлашылды. Менә кемнәр беренче тапкыр әле диабет белән шашаларга кайда мөрәҗәгать итәргә? Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нуктасы тапшыру. Без диабет турында сөйләшүне дәвам иттерәбез. Һәм рекламадан соң безгә әле яңа кунаклар да килеп кушылды. Хәерле кичләр, сәламлыйбыз сезне. Гүзәл ханым, менә балалар дип әйттек без, әлеге авыру белән шулай аларның соннары орта дип. Татарстанда күпме алар? Артугамы, кимүгә таба баралармы? Безнең Татарстанда бүгенге көнгә диабет белән авыру балаларның саны артып бара. Алар, менә, мәсәлән, 2014 елга анда безнең балаларның саны 800. Хәзергә инде аларның саны 2 тапкырга диярлек арткан балаларның. Һәм нәрсә белән бәйле бу? Шул ук сәбәпләрме? Әллә балаларныкы, мәсәлән, улларныкынан аерыламы ул? Менә безнең бит диабетның 2 төре бар. Беренче, организмда инсулин җитмәү диабеты. Ул беренче төр диабет. Икенче төр диабеты, ул инде уллар авырулар, анда инсулин бар, ул да күп була. Ул менә җитми, аннан менә хәрәкәте бозыла. Менә безнең балаларның диабеты, ул инсулинсыз дәваланып булмый бу диабетны. Шуңа күрә без балаларны аерымча карыйбыз, аерымча дәвалабыз инде. Гөлнар ханым, диабет белән авыручыларга нинди очракларда инвалидлык алырга мөмкин? Шуны аңлатып китсәгез иде. Шикәр диабеты ул хроник прогрессив авыру. Диабет вакытында мишень органнары зарарлану белән осложненияләр үсә. Бу бөйрәләрнең нерв системасыннан, йөрәк кан тамырлары системасыннан, аякларның, күзләрнең җиңелү. Әгәр диабет вакытында осложнение булмаса, инвалидлык билгеленми. Шикәр диабетының осложнениялар организмның уртача чагылган яки шактый чагылган функцияләрен бозуга китерә икән, 3-нче, 2-нче яки 1-нче группа инвалидлык билгеләнә. Җитәкчеләр кайбер районнарда ишетеп бетми, бәлки барлык мөмкинлекләрдән файдаланып бетми дип. Менә шул ук инвалидлык алу буенча, мәсәлән, балаларга ярдәм күрсәтү буенча эш ничек көйләнгән? Монда шулай ук инде әле хәл итәсе мәсьәләләр күпме? Хәл итәсе мәсьәләләр инвалидность балалар белән безнең проблемалар юктыр, чөнки балаларга мондый диагноз куелган икән, беренче тип диабет. Алар 18 яшьләренә кадәр кайчан куелган, 18 яшьләр тулганчыга кадәр ул инвалид булып калалар алар. Әмма ләкин 18 яшьтән соң алар зурлар категориясына күчерәләр. Ул вакытта инде карыйлар, күпме аның осложнениесе бар, ничегрәк хәлдә бу бала. Шуңа күрә моның турында менә медико-социаль экспертизадан килгән специалист күбрәк әйтер. Менә минем нәрсә өстәп китәсем килә, тагын ашыклык кертәсем килә. Ни өчен шушы кадәр тизләнеш белән үсә дигән сорауга без тулысынча җавап бирә алмадык, ахырсы.
булса. Анда без инде гиподинамина да әйттек, нәселдән дә килә дидек. Алар электәген булганнар, хәзердәген бар. Әмма ләкин менә бу ашау рәвеше, безнең ашауда бик күп үзгәрешләр булды. Канцерогенный матдәләр бар, пальма майлары. Без магазинга керәбез икән инде кибетләрдә карап тормыйбыз инде, анда кичкенә хәрефләр белән язылган составында нәрсәләр барсын дигәнне. Без карыйбыз, срок годности ничек микән моның? Моның бик срок годности күп әле. 2 елга да, 3 елга да җитешле. Менә шушы канцерогеннар кушылган булганга күрә, шушының срок годности бик нык озынайтыла. Шуңа күрә безгә беренче шушы ашау рәвешен белән бәйле булса, икенчесе экология белән. Экология да бит біз нинди су эчәбез, нәрсә белән без һаваны сулыйбыз, урманнар, җирләр безнең ничек. Менә шушы мәсьәләләргә бик нык кагылырга кирәк. Әмма ләкин әле галимнәрнең моны ачканнары юк, әйткәннәре юк, әмма менә ниндидер шатлык безнең Россия күләмендә 20нче елда бик Петербург галимнәре бик зур ачыш ясадылар. Безнең бит инде диабет белән авыртучылар кан куйыру һәм аның утмашуы белән русча әйтсәк тромб килеп чыгу белән интегеләр. Аның белән диабетның ул осложнениесына да керә. Менә шушы яшь кенә галимнәр техник университетта ачтылар бик зур ачыш. Бу Россия күләмендә генә түгел, бөтен дөнья күләмендә. Шушыны хәзер операциясыз гына иретеп бетерә алалар. Менә бу ачыш хәзер эксперимент үтә шушы үзләренең клиникаларында Санкт-Петербургта. Менә бу бик тәген зур идареш. Гүзәл ханым, менә шундый балаларның тормышын җиңеләйтүдә нәрсәләр мөһим икән? Менә бүгенге көнгә без балаларга ясыбыз генный инженерный инсулинлар. Алар чисто инсулинлар, алар побочный эффектлар бердә бирмиләр. Беренче, аннары хәзер бик күп шундый нәтиҗәләр бездә бар. Менә инсулиновый помпа дигән әйбер бар инде. Балаларга куела шундый датчик, как микрокомпьютер дигән инде. Ул инсулинны үзе кертә кадамыш балага. Балаларда әниләре, балалар үзләре тикшерәләр, канны гына күпмәгә глюкоза артамы, төшәме. Инсулин үзе бирелә. Аннары инде безнең менә эндокринология бүлегендә ДРКБда школа диабет дигән бар. Безнең һәр бала, безгә кергән бала бездән чыкканда, алар шул школаны уза. Ул на түгел, әтисе дә, әнисе дә, әбисе дә теләсәләр инде. Алар буны без өйрәтәбез. Ничек инсулинны кадарга, ничек канны тикшерергә, нәрсә нинди ризыкны ашарга, нәрсә ярымы ашарга. Чыкканда бала белеп чыга инде, ничек диабет белән бергә яшәргә. Гөлнар ханым, балаларга инвалидлык биргәндә нинди таләпләр үтәләргә тиеш? Балага инсулинзависимый диабет диагнозы куелга, аны медик-социаль экспертизага җибәрәләр. Чөнки балаларда авырып барышына һәм тәрбияләнүгә үзенне контрольдә тоту читен. Аңа инвалид бала категориясе 1 елы 18 яшькә кадәр билгели. Бу һәм хөкүмәтнең 2019 елның июньдәге 823 номерлы карарында язылган. Ләкин инвалид бала категориясенә 14 яшькә кадәр генә билгелиләр иде. Шуңа күрә хәзер без поликлиникаларга бу балаларны сырганы хәтле кабат, срогына хәтле кабат МСга җибәрергә киңәш итәбез. Аларга 18 яшькә кадәрге инвалид бала категориясен билгеләү өчен кирәк. Вот шуңа. Лилия ханым, без әйтәбез, менә соннар арта дибез, күбәя дибез. Менә бу киләчәктә тулаем бер зур аерым әле глобаль проблемага әйләнмәс микән безнең өчен? Һәм аны ничек хәл итәргә? Бу глобаль проблемага әйләнәчәк. Инде мин санап киттем, соннарга ишарә ясаганда, бу соннар киләчәктә бик күпкә артачаклар. Бу бик куркыныч, аяныч хәл. Шуның өчен бүгенге көндә моның инде Берләшкән Милләтләр Оешмасы шундый карар кабул итте. 2006 елда профилактика шушының таяну ноктасы булырга тиеш. Менә профилактика буны тиешле дәрәҗәдә без үткәргәндә генә без моннан бераз кичектереп тора алабыз, организмыбызга кертмәскә соңлатыбрак һәм аларны без авыруларны өйрәтергә тиешбез. Ничек бу диабет белән килешеп яшәргә? Әгәр дә без аны үткәреп киткәнбез икән үзебезнең организмыбызга, без аның белән син дип түгел, сез дип кенә сөйләшергә тиешбез. Ул без аны хөрмәт итмәсәк, ул да безне хөрмәт итми, үзенең осложненияларын бирә. Профилактикага килгәндә мин менә әйтеп китәсем килә, безнең Татарстанда 19 елда Россия күләмендә без беренче урынны алдык. Республика клиник больницасына
бик зур дәрәҗә диплом бирделәр. Шушы профилактика өлкәсендә диабет авыруы, шикәр авыруы буенча аларга беренче дәрәҗәле диплом бирделәр. Шуңа күрә монда минем генә өлешем дип әйтә алмыйм. Мин дә шушы профилактика белән шөгыльләнәм. Әгәр дә больница республика клиник больницасы ярдәм итмәсә, без бу дәрәҗәгә ирешәлмәгән булыр идек. Минем аерым рәхмәтләремне әйтәсем килә Раиса Петровна Гусляковага. Бу Раиса Петровна инде безне карыйдыр, ул татарча бик матур сөйләшә һәм бик белә ул татарча передачаларны карап бара. Шуңа күрә кайсы районга гына барсак тагын Раиса Петровна форумнар биткәч, диабет мәктәпләре биткәч тә минем яныма киләләр дә, апалар, абыйлар әйтәләр, Раиса Петровнага кайтып сәлам әйтегез, Зәлия Хәбировна, бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез дип. Шуңа күрә менә шушындый Раиса Петровналар булганда безнең профилактика шушындый дәрәҗәләргә ирешә. Профилактик чаралар да бу очракта актив кулланылырга тиештер. Гүзәл ханым, менә бу балалар әлеге авыру белән очрашкан икән. Сез беренче чиратта балаларга һәм әти-әниләргә нәрсәләр киңәш итәр идегез? Без нәрсә киңәш итәбез? Беренче, балаларның туклануларга ихтирам итәргә, игътибар итәргә. Балалар ашарга тиеш, шул ризыкны, ток файдаланган ризыкны ашарга тиеш. Хәзер бит бик күп балалар җилләр, шуна кафеларга җилләр, теге кири ешкалар, нәрсәләр, картофель фри. Хәзер балаларның акчалары да бар инде, тем более үсем подросткалар инде ашыйлар. Икенче, менә игътибар итәргә кирәк. Баланың бала хәлсезләнсә, су күп эчә башласа, инде күп сия башласа, шул барырга кирәк, табибка барырга кирәк, и канын тикшертергә кирәк, шикәргә каны тикшертергә кирәк. Шуны. Лилия ханым, сезнеңчә, менә шикәр диабеты белән тулы тормыш белән яшәүдә нәрсә таянык ноктасы булырга тиеш? Курыкмаска кирәк моннан. Моны яшәү рәвешенә әйләндерергә кирәк. Һәм үзеңнең диабет авыруы турындагы бөтен мәгълүматны алып, менә шу профилактика чараларында үткәрелгән профилактикаларда катнашырга кирәк. Безнең профилактикалар, әйттем инде, Татарстанда бик яхшы урында тора. Республика клиник больницасында безнең первичный профилактикадагы һәм вторичный русча әйтсәк инде профилактикада эшли. Бик зур общественный центр. Менә соңгы 2 елда Рафаэл Фернаевичка бик зур рәхмәтләрен халык әйтә инде. 2 елда ул килгәннән соң зур центр ачылды. Соңгы таләпләргә туры килгән оснащениялар белән ул общественный центр здоровья дип атала, Сәламәт плюс. Менә анда бөтен больницада ята торган госпитальный терапия, ул неврологиямы, ул эндокринологиямы график буенча һәр көнне алар 5 көн рәттән киләләр, 1 сәгатьтән артык алар белән шундый үткәрелә. Центр профилактикада лекциялар һәм аларга аңлаталар, үзегез генә өйгә кайткач, менә шу больницадан выписываться иткәчтән сез ничек иттереп яшәргә тиешсез, нәрсәләр эшләргә тиешсез, һәрбер авыру үзенә ничек бу үз авыру белән ничек килешеп яшәргә һәм күпме вакытта нинди дарулар эчәргә икәнен барсындагын белеп чыгып китә. Менә районнарга килгәндә, булса мин республика клиник больница турында сөйләдем, Сәламәт плюс. Менә районнарга килгәндә безнең диамобильләр эшли. Рәхмәт яусын министрга, соңгы вакытта тоже менә соңгы 2 елда инде диамобильләр чыгалар районнарга. Бу районнарга чыкканда аларда барлык специалистлар да чыга. Анда невролог, анда эндокринолог, терапевт, кардиолог, бөтенесе. Бүгенге көндә безнең менә бу диамобильләр эшләп утыра Тукай районында. Мин 5 ноябрьдән 11 ноябрьгә кадәр йөреп чыктым Тукай белән елап Алабуга районынан. Чөнки без инде бик зурлап аудиториялар җыя алмыйбыз, коронавирус безгә комачаулык ясый. Шуңа күрә без булдык населенный пунктларда һәм анда күрдек, действительно эш бара. Бүгенге көндә халык ризасызлык белгермәй, бар инсулин да бар, безнең бөтен препаратлар да бар. Моның таяну ноктасы булып шул профилактика. Шулай була курсында инде, Лилия ханым. Нишле дәрәҗәдә үткәрсәк, без бу авыруны киметү дәрәҗәсенә ирешәчәкбез, Алла бирсә. Шулай була курсында. Безнең белән булганыгыз өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Кеше авыруны сайлап алмый үзебезне һәм балаларыбызны саклап яшәсәк иде. Исәнлектә күрешергә язсын.